2020 ел һәр өлкә, һәр тармак өчен зур сынаулар елы булды. Кемдер югалтулар кичерсә, кой берәүләр җитди сабак алды. Яңа елда хаталарны ничек кабатламаска? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Афетов. Исәнмесез? Күреп торганыбызча, Татарстан язмышы тарихында, Татарстанның быелгы һәм узган елгы вакыйгаларында дип әйтик, сөенечле моментлар күп булды. Ләкин без беләбез, һәр кайсыбызда әлеге ел 2020 ел нәрсә белән күп кешеләрнең хәтерендә истә калачак. Аркаил әфәнде, менә сезнең ниндирәк хатирәләр 2020 ел турында ничегрәк озаттыгыз сез аны? Әлбәттә, иң беренче күңелгә килә инде менә шушы зәхмәт, пандемия, быел да бітіп бітмейсәк әлбәттә. Хәтта менә видео карады бит, фейерверкларны аталар, ут чәчрәгәндә дә ниндер тажлы вируска ошап киткән сыман минем ассоциация. Әлбәттә, ул андый эпидемияләр чирләр инде булып тора, монысы безгә көтелмәгән шәрәк булды, ләкин тарихка карасаң алар бит булган. Шуңа күрә дөнья туктап тормады. Күрдек бит инде иң беренче әлбәттә былтыр 20 ел безнең Татарстан автономия республикасының юбилее 100 ел тулы белән истә калачак дип уйлыйм. Аны әлбәттә бик нык шаулап, бөтен җирдә менә шушы зәхмәт аркасында үткәреп тә булмагандыр. Ләкин уйланган кешегә, күзәткән кешегә инде монда барыбер гыйбрәт бар. Без ул вакытта кайда булганбыз, без хәзер кайда? Мәдәният өлкәсенә килсәк инде, әлбәттә, менә президент хузурында мәдәният комиссиясе төзелде һәм эшли башлады. Һәм иң мөһиме, шулай ук президент хузурында татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе пайда булды. Марат Әхмәтов җитәкчелегендә һәм кайбер эшләр минемчә башкарылды да. Булар әлбәттә бик җиңүнең 75 еллыгы да быел. Ансы да бар. Ул инде без аны Россиядә 5 ел сайын билгеләп, тантана итеп торабыз. Киләчәктә дә шулай булыр. Ләкин сугыш ярагайган сайын нишләптер аның хатирәсе һаман яңара бара. Һәм сез күтәргән кайбер мәсьәләләргә без әле аерым тапшыруда тукталырбыз. Тагын бер төп мәсьәләләрнең берсе ул һәм яңалыгы дип әйтик, 2020 елда көтелмәгән хәл булды бу, дистанцион укытуга күчү. Видеоязма карап алабыз, аннары Марат әфәнде сезгә сүз бирербез. Я считаю, что школы мы зря перевели на дистанционку. Мое мнение, оно однозначно. Дети должны ходить в садик, школьники должны ходить в школу. И вот наша работа после всего этого показывает, что при соблюдении всех норм требований санитарных никаких сложностей в этом нет. Марат әфәнде, шуннан да менә монда күреп торабыз, әле бөтенләй дистанцион укытуга күчермәү мөмкинлеге булганын да, һәм әгәр дә инде хәзер вакытны кире әйләндереп кайтсак, сез ничек уйлыйсыз? Моңа ирешеп була идеме? Әлбәттә, бу инде бәйләнгән пандемия белән кешелек җәмгыяте эшләми тора алмый. Нинди генә авыру булса да, авырмасалар да кешелек җәмгыяте бер көн дә эшләми тора алмый. Шуңа күрә укуны туктату
Мен Рүстәм Нургалиевич белән тулысынча килешәм. Ул дөрес булмады, ләкин ул бездән генә тормый бит. Ул туктатылды Мәскәүдән. Республиканың мөмкинлекләре ул кадәр зур түгел. Сез үзегез беләсез, бүгенге көндә республикаларның хокуклары максимум киселгән. Бөтен өлкәдә, мәгариф өлкәсендә ул бөтенләй юк. Мәгариф өлкәсендә республиканың хәзерге заманда Татарстан Республикасының айрым алганда бернинди хокуклары калмады. Шуңа күрә бу Мәскәүдән төшкән тиш, анага президентта буйсынырга тиеш. Шулай да Рөстәм Нургалиевич мөмкин кадәр зур мөмкинлекләр бирде республикаларга, кешеләргә эшләргә һәм яшәргә. Мин аның өчен хөрмәт итәм. Аның өчен дөрестән дә батырлык кирәк. Ул системада эшләгән кешеләргә, ул булай гына аның җилкәсеннән нәрсә төшкәнен без белеп бетермибез, бөтенебез. Ләкин бу зур җаваплылык һәм ул аны үз өстенә алды, һәм бу яңа ел бәйрәмнәрендә үткәртә, аннан соң да республика эшләп торды дип дим. Ә менә ни кирәк? Югалтулар булды икән. Коронавируска килгәндә ул югалтулар мин бик зур дип санамыйм, чөнки бердәм имтиханнарның нәтиҗәсе шундый булды. Начар укучыларның нәтиҗәләре начарайды, яхшы укучыларның яхшырды. Бу шуны күрсәтә, безнең мәгариф системасы начар укучылар белән генә шөгыльләнә, яхшы укучылар мәгариф системасыннан башка тагын да яхшырак укыйлар. Чөнки аларга да игътибар юк. Шуның өчен без инде Казан шәһәрендә сәләтле балалар өчен аерым мәктәпләр ясый башладык. 90-нчы елларда ул лицей-интернатлар да бар һәм башка типтагыларны. Чөнки бу бөтен дөньяда кабул ителгән әйберләр, сәләтле балалар башка программа белән бөтенләй башка мәктәпләрдә укыйлар. Мәдәният өлкәсендә дә безнең бик күп кенә үзгәрешләр булды быел һәм шаулаткан без шулай ук тапшыруларны анализлаганда менә иң шаулаткан темаларның берсе, Нияз, менә шуңа күрә сине дә әлеге студиягә чакырдык. Ул Зөләйха күзләрен ача фильмын, нәкъ менә пандемия вакытында менә шундый зур шау-шу уятуы булгандыр. Менә син ничек уйлыйсың? Без бит инде әйтәбез, монда сәяси моментта бар дип инде, төрле шул ук милли үзаңга тәэсир итүче мизгилләрдә булды. Менә син ничегрәк бәялисең? Тулаем хәзер бераз вакыт үтеп кешеләр тынычланганнан соң. Минем фикерем үзгәрмәде. Менә шу фильмга карата, романга карата. Мин аны бик югары сыйфатлы сәнгать дип кабул итә алмыйм. Чөнки минем бик күп претензиям. Мин бер-ике серияны карадым, карагачтан мин теге туктадым, потому что бик кызыксыз, ничектер начар төшерелгән. Мин ышанмыйм, мәсәлән, Чулпан Хаматоваларга, башкаларга. Чөнки андый, авыл хатыны түгел инде. Бар анда бар. Әлбәттә, кайбер моментлар, уңай моментлары да бар. Менә шул фильмнан соң безнең анда яңгыраган татар кие, татар җыры, ул чынлап та бөтен Россиядә иң популяр ниләргә әверелеп китте. Шуңа күрә күпмедер дәрәҗәдә без каршы чыксак та, без берни эшләтә алмыйбыз бүгенге көн вазгыятьтә. Шуңа күрә ничектер җиңелрәк карарга кирәк ул проблемага. Әгәр ул безгә ниндидер уңай нәтиҗәләр ясый икән, без аны куллана алабыз. Берни эшләт. Ул чынлап та татар темасын күтәрде. Менә шушы фильм, шушы роман бөтен Россия күләмендә һәм без менә шушы форсаттан файдаланып, үзебезнең хәзер башка романнарны, үзебезнең сәнгатьне ничектер алга, пропагандалап, ничектер күрсәтеп, шушы юлдан барып, ничектер менә күрсәтергә тиеш бөтен дөньяга инде, әлбәттә. Безнең ул эш бик начар бара минемчә. Чынлап та бернинди дәүләт программасы юк, популярлаштыру буенча. Менә башкортларга гына карагыз, күпме китап чыга, күпме фильмнар төшереләнде, һәм сыйфатлы фильмнар. Бездә андый фильмнар бик сирәк барлыкка килә. Шуңа күрә монда ниндидер проблемалар бар, әлбәттә. Театрга килгәндә, әлбәттә, театр тере сәнгать. Башка сәнгать төрләре дә тере дип әйтәбез без. Ләкин, мәсәлән, Булгаков әйтте, бит кул язмалар янмый. 50 елдан соң барлыкка килә ниндидер роман. Без аны заманында, замандашлар күрми торалар, төрле сәбәпләр аркасында. Инде күпмедер дистә ел уза, аларга кабат мөрәҗәгать итәләр. Я ни Пикассо, ниме, кем Ван Гог, мәсәлән, ярлы тормыштан үлә инде үз-үзенә кул салып, менә хәзер аның картиналары, аның иң бәяләре иң зур теге Сотбиларда, башка аукционнарда. Шуңа күрә театр ул бит тамашачы белән бик тыгыз элемтәдә яши. Ул тамашачысыз берничек тә, ул театрга уже менә онлайн театр әйтәләр, онлайн ниләр, ул театр түгел инде. Икенче сөйләшербез әле, Нияз, бу турыда, онлайн театрлар турында аерым. Безнең икътисад төп мәсьәләләрнең берсе ел дәвамында булды, 2020 елда, һәм шулай ук бер фикер тыңлап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Доходная часть бюджета у нас серьезно пострадала. Порядка, мы ожидаем где-то
48 миллиардов. В прошлом году мы вышли с минусом. Это и цены на нефть упали, это и ограничения по добыче, согласно ОПЕК+. Это и снижение спроса на нашу продукцию, как машиностроительную, так и нефтехимическую. Иqtisад яғынан да бик зур сынаулар булды. Менә бу сынауларны ничек уза алдык икән, Илгизәр әфәнде? Әлбәттә, 2020 елда иң зур югалтуларның берсе дип мин кеше гомерләрен югалту дип атыйм, чөнки менә статистик мәгълүматлар буенча быел 300 меңгә кадәр күбрәк үлем узган елга караганда артыграк булачак. Әгәр дә инде иqtisad өлкәсенә килсәк, безнең ел башында Рәсәйдә тулаем эчке продуктның күләме 112 триллион тирәсендә фаразланган иде. Менә шушы пандемия кризис шикләүләре аркасында ул бит инде җәмгыять тарафыннан товарларга, хезмәт күрсәтүләргә сораулар кими. Шул сораулар кими инде тулаем продукцияның җитештерүнең күләмендә киметә. Фаразлана быел 3,8%-ка кимер дип, бу инде якынча 4 триллион сум чамасы тәшкил итә Рәсәй буенча. Моның төп сәбәпләренең берсе инде менә алда әйтеп үтелгәнчә президент әйтеп үтте бит, шул нефть һәм газ тавын киметү һәм Рәсәй буенча нефть газ экспортлау 8-10%-ка якынча кимеде. Һәм дә инде материал яктан зур чыгымнар сыйдырган агросәнәгать тармакларында бу металл җитештерү, аннан соң авыр йөк машиналары җитештерү, ашламалар җитештерү һәм автосәнәгать тармакларын җитештерү кимүдә сәбәп булды. Тулаем алганда иqtisадта гомуми югалтулар ул 5%-тан артыр дип көтелми. Бу исә менә Евросоюз илләре белән чагыштырганда аларныкы белән тәңгәл туры килә. Әгәр дә Татарстанны алсак, менә алда әйтеп үтелгәнчә инде нефть чыгарма күләме 32 миллион тонна тәшкил итте. Без башка елларны 36 миллион тонна тирәсе таба идек. Ул 13%-ка кимеде. Нефть табу, экспортлау күләме 8%-ка кимеде. Бу үз күләмендә инде республика бюджетының 251 миллиард тирәсендә генә, сум тирәсендә генә формалашуына китерәчәк. Безнең яңатулар 13%-ка менә 48 миллиард сумны тәшкил итә. Тулаем алганда бу әле зур күрсәткечләр түгелдер. Ил күләмендә, мәсәлән, дөнья күләмендә менә фаразлар турында, шулай ук мәдәният һәм тел мәсьәләләре буенча рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңгастыр телеканалында таянуны тапшыру, біз узган елга нәтиҗәләр ясыйбыз. Бүгенге тапшырудар, Каил әфәнде, реклама киткәнче без әйткән идек, күп кенә тармаклар зыян күрде дип, ләкин менә ниндирәк собаклар алып булды икән узган елдан. Барыбер бит инде без позитив якларында эзләргә тырышабыз. Менә алга таба бу хаталарны кабатламасын өчен нәрсәләр эшләргә тәкъдим итәр идегез? Һәм нәрсәгә әзер түгел идек без менә узган елда? Yok, mine kavatlama edemeyindir. Bu epidemiye bizim Tatarstan'a değil, gümen dünyada ezer. Ansayı, bile bizim Respublika'na olsak. Bitlik, mesela neleri problemaları iskeçlere başlasan, edebiyat sanatda, ol bit edebiyat sanat mine bir tege nindir bir kıskağına vakit aralığında üzerinin nerse ikenin, nindi kıymetke ikenin gösterip bitiremiyor ama şaktı yıllar gerek. Niyaz ettiğinde ulturada. Min mine iqtisaddagi yugaltulар белән чагыштырсаң, күңел халәте, әдәбият сәнгать ниндер югалтулар кичерде дип уйламыйм. Әле ул киресенчә безне өйрәтәләр дип әйтәм. Менә авырлыклар аша чыгып, сынауларны үткәндә генә әдәбият сәнгатьтә шах әсәрләр туа дип. Мин әлбәттә моның белән тулысынча килешеп бетмим, ләкин менә күпмедер меркантилдәдер инде мисал, менә Татарстанның 100 еллыгына безнең мәдәният министрлыгы грантлар өләште. Ул әдәбият әһелләренә генә түгел, бүтән өлкәдә дә, рәсем сәнгатендә булсын, композиторларга һәм башкаларга. Әдәбият мәсьәләсендә мин инде белеп әйтә алам, мәсәлән, 20ләп грант булдан да бик күп безнең язучыларның әсәрләре казанлыкларында инде дөньяда күрде. Зөлфәт Хәки, Марат Кәбирев, Мин Фәкыйрегезендә яздылар, шулай ук безнең шагыйрьләр, Лилия Гибадуллинаның циклы, Рүзәл Мөхәммәтшаның. Менә алар минемчә менә бу якын шушы еллар içinde, 10 ел дип әйтик инде, ул ниндидер бер безнең әдәбиятта вакыйга булды.
Бу бернинди теге эпидемияга карамыйча. Андан соң бит әле язучының хезмәтенең бер үзе калып, кагаз дип әйтик миннән да үзен, ноутбукмы, компьютермы. Кирсенчә уңайлы шартлар тудырылды монда. Теге үз мәшгульлек белән изоляциядә язырга әле мөмкинлекләр дә күбрәк туды. Шуңа күрә монда ниндидер бер парадоксаль. Һәм әле шул ук вакытта бит тел мәсьәләсенә дә игътибар бирделәр, ләкин без аерым тапшыруда бу хакта сөйләшербез тел буенча. Нияз менә мәдәният өлкәсендә дип әйтер Каләфәнде, шул ук мәсәлән театрлар ябылды, концертлар куелмады. Күп кенә менә бу бушлык тумады микән һәм бу бушлык әле үзен киләчәктә сиздермәсме? Әлбәттә, менә Рәхәлдерес әйтә, әлбәттә, рәссамга да, язучыга да, композиторга да ялгызлыктан башка берни дә кирәк түгел иҗат итәр өчен. Ә менә театр кешесенә, әлбәттә, драматургтан кала да, ул ничек, ул бит әйтәмич, тамашачысыз театр яши алмый. Шуңа күрә менә без бик безгә әллә ни зур сабак булмады бу эпидемия, чөнки безнең театр иң алдангы театрлардан берсе менә онлайн форматы буенча да. Шуңа күрә без шундый зур күләмле театраль белем агарту форумны үткәрдек, тулысынча онлайн форматында да 800 кешедән артык кеше катнашты. Бу Төркия илләре, әлбәттә, бу Россия төбәкләре без беркемгә дә киртә куймадык быел, чөнки чынлап та шундый шартларда без аларга ярдәм кулын суздык. Аннары бик күп без дә башка театрлар бик күп күрсәткәннәр онлайн спектакльләрне, барган спектакльләрне, архивлардан чыгарылган спектакльләрне, башкаларны, аннары артистлар бик күп төрле театрларда шигырьләр сөйләде, хикәяләр укыды. Ну, шундый активлык булды ул, әлбәттә. Драматурглар лабораториясе, драматурглар лабораториясе белән без катнаштык, укыттык Ркаил әфәнде белән. Димәк, теләге булган кеше, ләкин барбер нидер канәгатьсезлек хисе бар ул бөтен театр кешеләрдә. Үзебезнең театрныгы да түгел, бөтен менә мин күп йөрим. Мәскәүдә дә, Петербургта да, әле менә Лондондан шалтыраталар менә, Берлиннан әйтәләр, сездә әле Россиядә әле рәхәт 25% кыда булса, барбер тамашачы килә Мәскәүгә, Питер театрларына. Бездә бөтенләй юк, катгый рәвештә тыелган, Кан фестивале отменять итәләр. Башка фестивальләр, авиньоннарны. Алар гомер буе бара, менә 60 елдан артык авиньон быел үткәрмәгән. Димәк, чынлап та бездә әле, ну, ышанырга кирәк, бездә әле иң начар хәл түгел. Димәк, 2021 елдан да шуңа күрә инде күпкә өмет итәргә кирәктер, чөнки моңа кадәр булмаган, мәсәлән, һәм чынга ашмаган хыялларны бәлки 21 елда икеләтә көч белән әзерләргә кирәк. Икеләтә көч белән, мин нәрсә турында әйтәм, мәсәлән, премьера чыкты, менә безнең театрда, Камал театрында чыкты, бик минемчә бик мөһим, бик кызыклы, үзенчәлекле бер премьера чыкты, Сүнгән йолдызлар Фәрит Куйданы. Менә 3 көнне уйнаганнар, премьера узды, все, шуннан соң карантин. Иглан итәләр, театрны ябалар, все, ул премьера инде булмады димәк. Аны тамаша, ну, ничек аңлатым, аны хәзер яңа сезоннан башлап, аны яңадан ничектер пиар компаниясын үткәрергә, реклама бирергә кирәк. Яңадан һәм аның энергетикасы төшә. Һәм бушлык хисе дә сизелгәндер. Аннан соң артистлар уйный шомар, әлбәттә. Пандемия вакытында бит әле яңа һөнәрләр дә беренче планга чыкты. Без инде табиблар турында, укытучылар турында әйтеп тормыйбыз. Монда бит әле волонтерлар да, мәсәлән, беренче планга чыктылар һәм шулар турында да тагын бер фикер тыңлап үтик әле. Безнең халкыбыз шушы авыр вакытта, яңа шир килеп чыккан вакытында үзенең ярдәмчелеген күрсәтергә тырышты. Күп кенә волонтерлар, яшьләребез шушы ширләгән кешеләр янына барып, азык-төлек итеп, дару, башка әйберләр йөртеп, уратмыйча, шир белән санашмыйча үзен саклап инде. Менә карагыз, моңа хәтле шундый игътибар табибларга, укытучыларга барымы? Дәүләт исеменнән без күрдек, аңладык, үзебезнең башларыбыз менә кызыл зонада эшләп, үзен жәлләмичә халыкка, кешегә, ширләгән кешегә ярдәм итәргә ният белән йөрүчеләрне аларга хезмәт хакын арттырдылар. Без аларга бөтенесенә костюмнар тегеп, защитный костюм дип әйтәбез бит. Менә укытучылар да шулай булды, табиблар аерым, аларга игътибар, ихтирам артты. Марат әфәнде, килешәсезме, укытучыларга шул исәптән игътибар арттымы, хөрмәт арттымы? Бу пандемия аларга игътибар җитмәгәнен күрсәтте.
Аннан соң табибларның жетмегенін көрсетті. Аларны қысқартып бітірділер. Сіз білесіз ме, пандемиялынан бик зор оптимизация өзді медицинада. Ол бұл оптимизация нәтижесі. Біздің халық грипп білен елда ауырайды. Шулай мәктеплер чират білен туктап тұралар еді, ауырған предприятиялар туктап тұралар еді, һәм үтейді. Ләкин ол вақытта біздің больницада койку орыннар көбейді. Біздің бет 10 еллап койку орынларını қысқартып алды. 5 күннен артық тұтмасқа, ауырыны қуып шығарыға, өзіңіз білесіз бетінде. Көп койку орынлар қысқартылды, экономия салды медицина. Ярамай, алар керек. Анда нендейдірінде, біздің елде ғуыммен әйткенде фәнни экспертиза жетмей. Нендейдір бір кеше утра административ орында, ол нәрседер ойлап табаны тұрмышқа ашыра башлы. Yok, fənni ekspertiza bolurğa teyiş ekspertlar. Ул ekspertlar şol ülkede işleyen kişiler bolurğa teyiş. Dünya tecrübesi var. Европада şolay optimizasiya arkasında bir katı şol izaçıge. Anda da şol чиновниклар. Anda şol чиновниклар. Anda da Европада da fənni ekspertiza жетмәгәнен күрсәтте. Bu Covid boyunca betinde bilgiçiler bütünlüğü başka türlü çıkış жасыйлар. Şunun bilen şөгыльләнгән kişiler. Аны kimde тыңламый? Bu sebepleri, Küba'nın sebepleri turunda tınlap durmuyoruz. Gelecekte bunun bu aldığı yıllarda niçik hareket iterge, işlerge degende bizning jetakchilarga fənni ekspertizaga itibar kerak, anda ekspertni gruppalar tizilirge tiyish. Men şunu bu tiller komissiyasi boyunca da aytam. Anda çın bilgiçler köp tugil. Anda til bilgiçleri jıyılgan. Lakin bugün tatar tilinin probleması tilinin kamil bulmağında tügel, ул til tırmışta kullanmaуда. Gizar efendi, biz bitinde barı bir yıl ahırı, yıl başından indi forazlar yasayız. İqtisadi yaqtan sizdingçe forazlar süyündürülük mü, ham şatlandıra alamı? Әллә uzgan күрсәткечләргә barı bir eğlenip qaytып булмаячакмы? Bir qaraganda betinde ol tabiat şulay yaratılgan, bir jirde yo'qaltı bolsa, ikinci jirde табыш bola. Tabiat birisini to'llandırıp turadi deb aytganda. Iqtisodda da shunday ko'rsatkechlar bor. Masalan, ishkartu sanoatida yetishtiruv o'zgan yildan kemimadi. Eng birinchi yotda mana har kim o'zining ülkəsini yoqlay, maqtay deganda, evet, menda yoqlab o'tmayman, meningga avul xo'jaligi yaqinroq. Avul xo'jaligida yetishtiruv kirishincha ortdi, o'zgan yildan solishtirganda, Rossiya bo'yicha ol 1,5% bo'lsa dag'an ortim ko'rsatdi. Tatariston bo'yicha bu yil 132 milliard so'mdan ortiq produksiya yetishtirildi. Bu o'zgan yilga qaraganda 16 milliard so'mga ko'proq. Ham mana men Marat efendining so'zlarini qo'shilib aytmoqchi bo'lam. Bu shiraqda iqtisodning tarmoqlari mana kim lokomotiv bo'lib bora, olg'a torta boshqa tarmoqlarni shunga ko'ra yordam etira kerak. Men kelishim mana tabiblarga deganda, menim jamoatim meditsina өлкәсендә xizmat qo'yam. Men o'qituvchi bo'larak yuqori o'qituv sistemasida ishlayman. Bizga yil oxirida premiyalar bo'ldi. Allohga shukr, tegishdan da, boshdan da deganday, almim xotinma aytgani yo'q, ularga premiya berganlari turында. Bu shiraqda men kelishib bo'ldira olmayman. Ol yordam kelib jeta olam ekan, ularga turdan-to'g'ri әле yo'qmi ekan. Bu menda bit әле kimdir аны бүле barıp jetsin idi ol. Gadi tabiplarga, ondan soň kişi ili orta medisina personelleri dep aytабыз bit әле. Аларга да барып җитәргә. Iqtisodda endi kelesi yılda bu yıl inflyasiya 4,5-4,8% bolsa, kelesi yılga 3,5-4% bolar dep aytәләр. Әмма дә ләкин менә шушы пандемия кризисының нәтиҗәләрен җиңеп чыгар өчен безгә иqtisodda үсеш алыр өчен 3%-ка кимендә 2,5-3 yıl kerak deb farazi bilgiçler. Ham natija yasab aytsak, Qayl efendi, менә 2021 елга максатлар билгеләүдә, бигрәк тә менә узган елгы барлык сабакларны исәпкә алып, нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? 20 елда менә шушы пандемия дип әйтик, инде без аны эпидемия дип әйтикме, бик зур үзгәрешләр, без ул үзгәрешләрне әле бөтен аңыбыз белән аңлап та бетермибез. Менә бу теге дистанцион укулар, онлайн конференциялар үткәрүләр Goymen kilecekte mene bu bizim yaşayış bik nik güzgarığı mümkün. Bik küp nerselerin gerek tügilligi anlaşıldı. Bik küp nerseler jitmey eken bizge. Şuna göre mında 20. yılga karab gibret alırga hem yaptığım etler bilen 21. yılga akırıngana karıp bitirek edeyinde. 2020 жылда сынаулар шыннан да көп болды. Ауырлыклар кишиләрне киресенчә чыныктырып, алга таба бары тик уңышлар гына булсын иде дигән теләктә сау булашабыз.
Исәнлектә күрешергә ясын.